Qarayla, гадәттә мин аyrылдым дип хатын-кызга сөйли башлый бит. Дөньяны каплап ала. Син бер нәрсә әйтмәдең. Син бик сабыр хатын-кызга. Мин сабыр. Хатын-кыз дип уйлыйм мин. Аннары ул вакытта минем аерылышу турында толыгымын берсе турында сөйләшәсе килмәде. Ул шундый моментка эләкте. Аннары мин берсе нәрсә дип уйладым. Менә хәзер мин аерылышканны сөйли башласам, әлбәттә менә журналистлар 3 елдан соң да әле шау-шу килде, әйме? Бу вакытта ул вообще булыр иде зур. Менә язган әйберләрне аннары минем балам бар дип, аннары Сәфина аны укыр дип уйладым инде. Мәсәлән, нәрсә ул минем өчен? Бу үскәч аннары ул ниләр аңа аңа әйтерләрме дип. Мин шуны теләмәдем. Мин теләмәдем ул вакытта, менә шушы шау-шуны теләмәдем. Мин тынычлык кирәк иде ул вакытта минем өчен. Чөнки әнем вафат булды. Әти бик авыр хәлдә иде ул вакытта. Мораль яктан да төзәлеп тә бетмәгән иде авариядан соң. Һәм мин шуның өчен мин генә түгел, Марат та. Марат та шулай. Без шулай итеп уйлаштык ай. Аннары вакыт җиткәч бирләр инде. Мин уйладым инде, без хәзер мин кияүгә чыккач, Марат өйләнешкәч, аны барыбер инде халык беләчәк, беләчәк дип уйладым. Менә ул вакыт килеп җитте, димәк. Молодец син, Лиля. Мин сиңа гашыйк.